Бисмиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Кадерле дуслар, шушы көндә Раил хәзрәт Фәйз Рахмановның «Һәр көнгә һәм һәр кемгә файдалы вагыз-нәсихәтләр» дигән китабы дөнья күрде. Бик файдалы китап, бик кирәк китапчык дип таптым мин моны. Ни өчен дигәндә, исеменнән күргәнчә, һәр көнгә һәм һәр кемгә файдалы вагыз-нәсихәтләр. Шушы китап белән танышып, һәммәгез дә үзегезгә кызыксындырган сорауларга җавап табарсыз дип уйлыйм. Һәр көндә кешенең башында, уенда туа торган сүзләргә, сорауларга монда җавап бар. Бу китап 2 бүлектән тора. Беренче бүлеге моның кыска гына үгет-нәсихәтләр. Һәр кемнең, һәр кешенең башында туган уй-фикерләренә, сорауларына җаваплар дисәң дә була. Икенчесе моның озынрак вагызлар. Буларны җомга хутбәләрендә кулланып була, менә хәзрәтләргә ярдәмчек. Аллаһ Тәгаләнең сүзләре, пәйгамбәребезнең сүзләре, зур галимнәребезнең сүзләре белән баетылган китап. Һәр кешедә бу булырга тиеш дип уйлыйм. Һәм үзебезнең иң якыннарыбызга, әткәй-әнкәйләребезгә, апа-абыйларыбызга, әбекәй-бабакайларыбызга бүләк итсәгез, бик шәп бүләк булачак. Ризык кына бүләк түгел, менә шундый китап та зур бүләкләрдән булыр дип ышанып каласыбыз килә. Һәм без моңа бер дә шикләнмибез. Бу нибары, мөхтәрәм җәмәгать, 3 ипи бәясе. 3 ипи 3 көндә бетә, ә бу бик күп көннәргә саклана торган, файда китерә торган хезмәт. Рәхим итегез, алыгыз хәзер моны. Почта хезмәте аша да китертә аласыз. Казанда Ихлас кибетеннән алып була. Түбәндәге контактлар буенча элемтәгә керебез, теләсә кайсы җиргә җибәрербез, иншаллаһ.